Коллеги, хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, с Днем Знаний. И в первую очередь, конечно же, хочу поздравить наших первоклассников. Ребята, у вас сегодня особенный день. Сегодня вы вступаете в нашу дружную лицейскую семью. Пусть она станет для вас вторым домом. Впереди вас ждут новые открытия и новые знания. Желаю вам здоровья, сил и уверенности в себе. Ну и, конечно же, хочу пожелать не менее огромных сил и уверенности нашим будущим выпускникам. Ребята, сегодня вы стоите на пороге новой жизни. Пусть этот год будет самым успешным и самым плодотворным. Уважаемые родители, бабушки и дедушки, которые с трепетом пришли на этот праздник, желаю вам крепкого здоровья и пусть ваши дети радуют вас своими успехами. Уважаемые мои коллеги, и вас поздравляю с этим замечательным праздником. Желаю вам крепкого здоровья, сил, терпения и творческого вдохновения в новом учебном году. Всех с праздником! Бәйрәм белән! Миннехановка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле укучылар, укытучылар, әти-әниләр. Сезне чын күңелдән Белем көне белән тәбриклим. Бөтенегезгә корычтай сәламәтлек, булганның игелеген күреп, гаилә бәхете һәм инде белемнән олы әйбер юк. Мин һәрвакытны әйтәм, үзеңнең тазалыгыңны, белемеңне сатып алып булмый. Ул үзеңнән тора, син ничек булдырасың, шуның белән яшисең. Инде шул ук вакытта безнең белем генә түгел, шул һөнәрлеккә районыбызда бу мәсьәләдә күпмедер эшләнә. Хөрмәтле җитәкчеләр, сезгә бик зур рәхмәт. Менә җәйге периодта безнең балаларыбызда күпмедер һөнәргә өйрәтү, эшкә өйрәтү. Без ничек туплыйбыз балаларыбызны, киләчәктә алар хезмәтне ярату һәм инде аны төгәл эшләү, ул безнең кулда. Без укытучылар белән бергә ничек тәрбиялибез балаларны, нәрсәгә өйрәтәбез, безнең киләчәгебез, тормышыбыз шунда. Дөрес, елдан-ел яңалыкка омтылыш, инде сез бөтенегез дә беләсез, бүген цифрлаштыру һәм инде искусственный интеллект дип әйтелә бит. Без аннан берничек тә китә алмыйбыз, без аңа барачакбыз, өйрәнәчәкбез. Һәм инде шул ук вакытта үзебезнең гореф-гадәт, элеккеге тормышның эшләрен онытмыйча, аларны яңалык үзләштерү белән и төгәл итеп эшләүне өйрәнүләр безнең ул киләчәгебез. Первый Б класс! Приветствуем вас! Классный руководитель Касимова Резида Нургалиевна! Первый Б класс! Мы рады вам! Классный руководитель Шугаева Милявша Менделеевна!